MTV. Салют, дуслар! Siz ballı Salyanka hit paradan qaraysiz. Sizga shap jırlar, shap kliplar әзерләдек. Минем нәни алып баручыларым Zeliye Zimurova, Aslan Nurgayazov. һәм мин Рамин Шарапов һәм без бергәләп башлыйбыз. Так, нәни дусларым, сезгә бер табышмак әйтәм. Тәрәздән сыя, ишектән сыймый. Сандыкка сыя, ләкин салып бикләп булмый. Нәрсә ул? Кояш нурлары. Дөрес, минем зирәк дусларым, барсын да сез беләсез икән. Әлбәттә, кояш. Без бүген сезнең белән җәй, кояш һәм инде күтәренке кәеф турында сөйләшәбез. Шуңа күрә балалы Солянка хит парадын карагыз. Без башлыйбыз. Һәр атна бер кеше килә, бер кеше төшеп кала. Бүген дә хит парадтан бер җырчы китә. Раяна Ибатуллина, без сине кабат, яңа җырлар, яңа клиплар белән көтеп калабыз. Балалы Солянка хит парады алга таба дәвам итә. Хәзер җырлаячак йолдызыбыз. Рәхәтләнеп карыйбыз. Яшь кына хит парадка ничек ләгеп була дип сорыйлар. Бездә яшьрен кодларыбыз да юк. Чынлап. Дөрес әйтәсең, Аслан. Бары тик MTV почтасына җырыгызны яки клибыгызны юлларга кирәк. Шуннан соң телевизорыгызны кабызасыз, анда сез йолдыз булып балкыйсыз. Менә шулай барсы да җиңел. Ә инде хит парадны Наилә Славина дәвам итә.
Кашларына кигенешле бәне, сиксән сигенелгесе. Ил ярлардан бирелеп карап торам, сез икәнсез дөньялар көзгесе. Безнең ил сануы сайрар җирдә, безнең ил уйнар көләр җир, безнең ил сануы сайрар җирдә, безнең ил уйнар көләр Салкын чишмәләргә чиләк куйдым, чиләккәем тизрәк тусын дип. Сезләр чакыргач, безләр килдек, сезнең күңелләргә булсын дип. Безнең ил сандугач сайрар җирдә, безнең ил уйнар көләр җир, безнең ил сандугач сайрар җирдә, безнең ил уйнар көләр Ай килдек сезгә, юл килдек без, ак иделләр кичеп килдек без, ак иделләр кичеп сулар өчен, бер күрешер өчен килдек без. Безнең ил сандугач сайрар җирдә, безнең ил уйнар көләр җир, безнең ил сандугач сайрар җирдә, безнең ил уйнар көләр Аяз җәйне ярата, әмма чибеннәрне җене сими. Чибеннәр гел миңа гына тия, мин тәмле бугай ди. Шулай булгач, хит-парадта Аяз үзе каршы алабыз. Шушы яктан, шушы туфрактан без китә калсак күзгә бер якка, таллар җырлап
şuşu tuproqdan biz Şite yürüsek şuna küredir Çeşme şınlap, yenkeler yılap Dağlar cırlap düşke geredir Çeşme şınlap, yenkeler yılap Dağlar cırlap düşke geredir Çeşme şınlap, yenkeler yılap Dağlar cırlap düşke geredir Şuşu yaktan bizden izler kalsın Miras bulup gelir yaşlarga Şuşu yaktan, şuşu topraktan biz Şu toprakta yasan yaşlarga Şuşu yaktan, şuşu topraktan biz Şu toprakta yasan yaşlarga Şuşu yaktan, şuşu topraktan biz Şu toprakta yasan yaşlarga Şu toprakta yasan yaşlarga Şu toprakta yasan yaşlarga Dostlarım, kelесі жыршыбыз sizge бик те таныш ул Әминә Әхмәтҗанова. Әминә яңа җырлар өйрәнергә тели. Һәм көзге конкурсларга әзерләнә икән.
okşasın. Sındırsan iden toktasın kiyevtüler okşasın. Sındırsan iden taktasın kiyevtüler okşasın. Sındırsan iden toktasın kiyevtüler okşasın. Sındırsan iden taktasın kiyevtüler okşasın. Диләхәмәт вә Хәрҗәй авылга ашкына. Авылда яраткан туганнары һәм иптәшләре бар икән. Әйе шул, минем тизрәк менә Диләнең җырлаганын күрәсе килә. Әйдәгез, бергәләп карыйк әле. Җиләккә барырга, күп итеп туңдарма ашарга. Җырларга, бу безнең нәни йолдызларыбызның планнары, балалар хорының хыяллары. Тизрәк үзләрен карыйк әле. Туган якка юл тотамын, туган як, ин гүзәл газиз якка, туган як, җир җиләкләре пешкән чак, туган як, ашыгам каенлыкка, туган як. Талпына күңел, талпына ашкына, яр суына түз генә, каенлыкта җиләк пешкән, тиз үреп өзгәнә.
çiçekler gibi kar yağar. Hep birleşip yemlim ay kişim, şumur şişim atkan tuğayda. Yürgenide giden vur kişim, şumur şişim atkan tuğayda. Yürgenide giden vur kişim. Ak çiçekler gibi kar yağar. Hatırladım yemrem ay kişim. Şımır çeşim atkan tuğayda. Yergenide giden nur kişim. Şımır çeşim atkan tuğayda. Yergenide giden nur kişim. Mene tağın kızlar jitte, mene tağın yaprak kayela. Salkın kızının sarı tese, sağış sala kumel bayela. Gilsin, gilsin, ozen gil, yaradım şunu ben. Gilsin, gilsin, ozen gil, ele de son tuver. Tınlasın mı yaşlı hislerimde, jırlarıma kuşup jırlasa. Karşı gelmesin mi yüreğinde, merhabedim veren jırnasa. Aydın şapka sarmın boylarına, yanlarında menge olarak. Kırık başı taşla kırık yaprak, yıldızıma karşı alır Риана Халиуллина bu жайны заргып көткән, диңгезгә барырга теләгән. Хәзер авылга кайтачак, эш күп булачак. Балыкка барачак, күлдә су кайнашак, сәпиттә җилдерәчәк. Эх, дөрес әйтәсең, Аслан. Җәй көне авылда җәннәт инде. Әйдәгез, шушы матур җырны бергәләп, җәйгә чумып тыңлап китик әле. Бездә миңе таулар бар, да тау астында таулар бар. Таулада яфрагы бездә сагыну, сездә нинди хәлләр бар?
Riyana İmamiyeва Jaykin'in lagerda uzduracak. Selametliğin nığıtlaşak. Pozitif hisler alacak. Yana dost tabaşak. Yıllar geçti gelip bizge digen eros. Ediniz biz yazıp hele olup da kalem kağıt. Üzeri biz bu seneli şiirlere verenlerde. Şiirden başka duralıyız mektepte de idede. Üzeri biz bu seneli şiirlere verenlerde. Şiirden başka duralıyız mektepte de idede. Anlamagan sözlerini o'zgartirib bu yillarda. Chunki bizga ertaroq shu muhabbat yillarga. Yurib biz bu sinali yillarga beramlarda. Yerdan boshqa turolmaymiz maktabda deydi. Yurib biz bu sinali yillarga beramlarda. Yerdan boshqa turolmaymiz maktabda deydi. Koşarsa yürübüz en ileride koşulsun. Öğrenmeyecek İran'a biz bir kim şiddet kalmasın. Yürübüz bu seneli yıllarga benemlerde. Şirden başka duralmayız mektepte de idede. Yürübüz bu seneli yıllarga benemlerde. Şirden başka duralmayız mektepte de idede. Yürüb bu seneli yıllarga beramlarda. Yerdan başqa turolmaymiz maktabda da idede. Yürüb bu seneli yıllarga beramlarda. Yerdan başqa turolmaymiz maktabda da idede. Yerdan başqa turolmaymiz maktabda da idede. Maktabda da idede. Zeliye, Aslan, mine hazır aytem, gımır şanmısız. Нәрсе булды Рамил абый? Сөйле. Камиля Камалиева бытқа ашарға қиялана. Міне, сүтте пішкен бұтқаларына емі сыпыртағына енді. Тезірек өсәсі келәні. Bugün bizde ulu bayram, bu
болашак йылдызыбызның планнары зур. Тиз итеп йөзәргә, тиз йөгерергә. Әйе, менә мин шушы нәни йылдызыма әймә бар тик уңышлар телим. Каникуллары әйбәт булсын, шәп иттереп йөгерсен, матур итеп йөзсен, тизрәк матур иттереп телеэкраннардан үзен күрәсебез дә килә. Озакламыйбыз, карыйбыз. Кыш кебек кышып, гөлләрне кышып, бер калын уйный җәйге болында. Сиблә иңенә, нечкә биленә, ефек яллары кояш нурында. Уйна калыным, иткән болында, канаты бит син ак музатларның. Син уйнамасаң, безнең болында, ниеме калыр туган якларның. Уйна калыным, иткән болында, канаты бит син ак музатларның. Син уйнамасаң, безнең болында, ниеме калыр туган якларның. Ялгыз түгел ул нәни кылынкай, әнкәсе аның яшь бер ак бузат, әнкәсе белән уйный чабышып, шуңадыр аның күңле яшь шат. Уйна кылыным, иткән болында, канаты бит син ак бузатларның. Син уйнамасаң, безнең болында, ниеме калыр туган якларның. Уйна кылыным, иткән болында, канаты бит син ак бузатларның. Син уйнамасаң, безнең болында, ниеме калыр туган якларның. Уйна кылыным, иткән болында, канаты бит син ак бузатларның. Син уйнамасаң, безнең болында, ниеме калыр туган якларның. Уйна кылыным, иткән болында, канаты бит син ак бузатларның. Син уйнамасаң, безнең болында, ниеме калыр туган якларның. Син уйнамасаң, безнең болында, ниеме калыр туган якларның. Ниеме калыр туган якларның. Эх, җәй турында сөйләшә, вакыт сизелми дә үтеп киткән. Без сезнең белән саубуллашабыз. Сезнең белән мин Зәлия Зиннурова, мин Аслан Миргаязов. Мин Рамил абыйгыз Шарапов, шуның белән киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз!